Эфирда хабарлар программасы исәнмесез. Студияда Аделя Бірханова. Зейді республикада біріншілерден болып язғы қырышлары башланды. Har елдағы шабасуларда жер кипкенні күтмеше, ауыл хужалығы қызметшенлері көп еллық өлендерді тұқландыру үшін әкірішті. Күннің екінші артысында өзгерішлі барс агрегаты қырға шықты. Восток агрофирмасының Нива жетіштіру комплексы басуында изгі Озан яңғыры имам Мұқтасип, Фатих Хазрет Нурулин һәм район башлығы Фатихасы белән зей аграриялары язғы қырышларына шықты. Har елдағы шабасуларда жер кипкенні күтмеше, ауыл хужалығы қызметшенлері көп еллық өлендерді тұқландыру үшін әкірішті. Барс өзгерішлі агрегаты гектарына бір центнер есебінен известілі селитрі тарата. Көп еллықларны тұқландыру Восток һәм Зей шекері агрофирмаларында алып барыла. Язгы кырышларына әзерлеккә тикшерүләр үткәргән идек. Үзебезнең механизаторлар белән очрашып, хезмәт хакклары, кызыксындыру чаралары буенча сөйләшкән идек. Бүген әйтергә кирәк инде 100% әзерлегебез. Бүген без инде язгы кырышларына 24 елның старт бирдек. Күп еллык үләннәрне тукландырудан башлыйбыз. Уңышлы еллар булсын. Быйыл зей басуларында 69 000 гектар мәйданда шәшу эшләре башкарылачак. Шуның 17 455 гектарын көзге культуралар тәшкил итә. Басудағы карның кинәт кимүе бераз соңрак планлаштырылган эшне иртәрәк башларга мөмкинлек бирде. Язның бер көне ел туйдыра ди халык. Зей аграриялары да шул максат белән хезмәт куя. Аделя Бірханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Хава шартларын есепке алып, атна ахырына планлаштырылган кырышларына біраз иртәрәк кирештеләр. Аңа кадәр район хуҗалыкларында техникларның әзерлеге тикшерелде. Район башлыгы Разиф Кәримов махсус комиссия белән бергәлектә комплекслы тикшерү уздырды. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкилләре белгечләрдән торган комиссия 8 машина трактор базасында булды. Бу хакта толырак киләсе видео язмада. Район агрофирмаларында болып, махсус комиссия әзерлік сызығына қойылған техникаларны, тағылма агрегатларны тикшере. Бик тиздән әлеге тракторлар шешкішләр язгы шәшу эшләренә чыгачак. Складларга җитәрлек ашлама кайтарылган, җир куенына салыначак шәшүлек орлыклары да әзер. Зей шикәрендә быел соя культурасында утыртып карарга планлаштыралар. На складах приготовлено удобрение к весенне-полевым работам в размере 1000–1500 тонн. Посевной банк, получается, семена у нас готово 417 тонн. Будем сеять в этом году ячмень 625 гектаров, сахарный свеклу 522 гектара, озимая пшеница у нас 656 гектаров будет. Также в этом году будем сеять сою. Механизатор Румил Дәүләтов язгы шәшу компаниясендә 2нче тапкыр катнаша. Быел да кырга чыгуны түземсезлек белән көтә. Техникалар әзер. Башлаганын гына көтеп торабыз инде. Быел язның бераз гына соңарып килүе кыр эшләренә ныклы әзерлекле булуны таләп итә. Көннәр җылынып, басулар өлгерү белән шәшу эшләрен кыска срокларда башкарып чыгарга кирәк булачак дип белгечләр. Районыбыз аграрийлары шуның өчен тырыша да. Быел исә 16 политехник колледж студентын да шәшу эшләренә җәлеп итәчәкләр. Читтән механизаторлар җәлеп итү ихтыяҗы юк ди район башлыгы. Очрашу барышында кыр эшләрен уңышлы башкаруда матди кызыксындыру чаралары, хезмәт хаклары турында аңлатылды. Кызыксындыру чаралары буенча без елдагыча конкурс объявлять итәбез инде. Үзебезнең иң беренче механизаторыбызны шәшу агрегаты буенча билгелибез. Шулай ук положение буенча 210 механизатор чакырылачак Сабантуйга. Елдагыча 10 дәүләт бүләге көтә аларны и 3 миллионга якын премиальный фонд. Шушындай бірінші орынға инде шәшу агрегаты бойынша елдагыча автомобильларды грантыда алып кайтып қойылған. Әзерлек сызығына қойылған техника паркын һәм тағылма агрегатларны караганнан соң үз бәяләрен бирделәр. Мне приятно, уже вот в 6-м хозяйстве в вашем районе нахожусь. Дисциплина у вас, можно сказать, такими сейчас словами, военная. И главное, есть стимулы, зарплата есть. Даже глава администрации говорит, какие будут призы на Сабантуе. Быел 69 000 гектарда шәшу эшләре башкарылачак. Көзге культуралар 17 455 гектар мәйданны тәшкил итә. 300-гә якын төрле маркалы трактор, 14 заманча шәшу комплексы, 65 шәшкеш эшләячәк.
Комиссия вәкилләре һәр трактор техника торышын бәяли. Шулай ук орлык һәм ашлама белән тәэмин итү хезмәтне саклау кагыйдәләренең үтәлешен дә күз уңында тота. Район буенча чәчүлек орлыгы 100% әзер, ашлама да җитәрлек күләмендә кайтарылган. Зей аграрийлары 10-15 көн эчендә язгы кыр эшләренә чыгарга планлаштыра. Беренче этап чәчүлекләрне тукландыру. Чәчүгә әзерлек эшләре буенча конкурс нәтиҗәләренә килгәндә беренче урынны Зей шикәр агрофирмасы белән Союз агро хуҗалыгы бүлеште. Икенче урында Восток агрофирмасы, өченче урынны Зей агрофирмасы хезмәтчәннәре алды. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. 1 апрельдә Татарстанда балаларны 1-нче сыйныфка кабул итү кампаниясе башланды. Район мәктәпләре дә тәүге тапкыр укырга керүчеләрне көтә. Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. 1-нче сыйныфка укырга керүчеләрнең әти-әниләреннән гаризалар кабул итү башланды. Район буенча 450гә якын бала тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап керәчәк. Быелгы елның 1 апреленнән без үзебезнең мәктәпләребезгә 1-нче сыйныфка укырга теләүчеләрнең әти-әниләреннән гаризалар кабул итә башладык. Гаризаларны дәүләт хезмәтләре сайты аша яки индивидуаль рәвештә мәктәпкә директор янына килеп тапшырырга була. Гаризалар 2 этапта кабул ителә. Беренчесе 1 апрельдән 30 июньгә кадәр дәвам итә. Бу чорда мәктәпкә беркетелгән территориядә яшәүче, шулай ук өстенлеккә ия булган гаиләләр гариза бирә ала. Икенче этапта, ягъни 6 июльдән теләге булган һәркем документларын тапшырырга мөмкин. Ләкин прописка буенча булмаганнар буш урыннар калган очракта гына керә ала. Шәһәрнең 6-нчы мәктәбе дә укучыларны кабул итәргә әзерләнә. Киләсе уку елында 4 1-нче класс булачак. 108 малай һәм кыз укырга керер дип көтәләр алар. Школа у нас хоть и большая, она полностью укомплектована и педсоставом. У нас работают квалифицированные педагоги, имеющие квалификацию, а учебники у нас достаточно 100%. Мәктәптә уку башланган чорга бала 6 яшьтә 6 айдан да кече һәм 8 яшьтән дә өлкәнрәк булмаска тиеш. Гаризалар кабул ителгәннән соң 3 көне эчендә мәктәп баланы укырга алу турында карар кабул итә. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейдә мәктәп директорлары катнашында семинар киңәшмә узды. Анда катнашучылар чыгарылыр сыйныф укучыларының дәүләт һәм төп имтиханнарны тапшыру үзенчәлекләре, аларга кагылышлы мәсьәләләр хакында сөйләштеләр. Җыелышта мәгариф идарәсе белгечләре, мәктәп директорлары чыгыш ясады. Районда бердәм дәүләт һәм төп дәүләт имтиханнарын алдан биреп карау, ягъни пробный ЕГЭ буенча нәтиҗәләр ясалды. Информатика, химия, физика фәннәреннән имтиханның практик өлешләренә әзерлек турында да фикер алыштылар. Ныклы әзерлек таләп итүче дәүләт имтиханнарына җитди карарга кирәк дигән нәтиҗә ясалды. Зей фуклары һәм Новый Зай район газеталарына 2024 елның 2нче ярты еллыгына язылу башланды. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, тиз арада район басмаларына язылып калыгыз. Район газеталарын укырга яратучылар өчен куанычлы хәбәр. Зей фуклары газетасына 2024 елның 2нче ярты еллыгына язылу башланды. Район күләмендә булган вакыйгалардан республика хәлләре белән дә хәбәрдар буласыгыз килсә, 1 апрельдән 30 июньгә кадәр газетага язылырга ашыгыгыз. 1 апрельдән районда газеталарга язылу башланды. Барыгызны да Зей фуклары Новый Зай газеталарына язылырга чакырам. Газета битләрендә туган төбәк тормышы, аның кешеләре турында укып белергә мөмкин. Хезмәт алдынгылары кызыклы һәм катлаулы язмышлы геройлар белән танышырсыз. Алар барысы да газета битләрендә чагылыш таба. Без инде Зей фуклары газетасын яратып укучы дусларыбызның алга табада безнең белән калуларын сорыйбыз. Безнең инде бәяләр элеккечә калды, арту булмады. Шуңа күрә инде райондашларыбызны барысында Зей яңалыклары белән танышырга, республика вакыйгалары белән хәбәрдар булып торырга һәм район кешеләре турындагы язмаларыбызны укырга чакырабыз. Рәхим итегез, язылыгыз. Исегезгә төшерәбез, газетага почта бүлегендә генә түгел, редакциягә килеп тә язылырга мөмкин. Бу күпкә арзанрак булачак. Язылу бәясе почта аша 906 сум 36 тиен, редакциядән алучылар өчен 550 сум. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылыш тәмам. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.